бәйрәм көннәрендә Казанның үзәге менә шулай туристлар белән тулган. Иң популяр урыннар булып Бауман урамы, Казан Кирмәне, Иске Татар бистәсе, Игенчеләр сарае санала. Кунакларның күбесе кэшбэк программасын сайлаган. Санкт-Петербургтан килгән Золотухиннар Иске Татар бистәсе белән таныша. Гаилә башлыгы милли түбәтәйдә алып килгән. Үземне чын татар итеп хис итәсем килде ди. Сәяхәт өчен кэшбэк программасын сайлаганнар, ниятләре Татарстанның истәлекле урыннарында булу. Мы приехали на 5 дней. Без 5 көнгә килдек, экскурсияләрне дә алдан сайлап куйдык. Эшебезгә 80 мең сум тирәсе чыкты. 20 меңе кэшбэк булып кире кайтты. Казаннан тыш Зөя утрауына да барырга җыенабыз. Туристларның күбесе Казанга килергә алдан планлаштырган, билетларны көздән үк алып куйганнар бар. Кунакханәләр 90%-ка тулы. Бронировали гостиницу в октябре месяце. Без кунакханәдә урыннарга октябрь айында ук бронь салдык. Казанга килергә дусларыбыз киңәш итте. Аларга шәһәр бик ошаган. Без сувенирлар да алып кайтып китәбез. Супруга решила купить билеты. Билетларны хатыным алды. Казан бит илебезнең 3нче баш каласы. Үз күзләребез белән күрәсе килде. Бигрәк тә Зәңгәр күлгә барырга телибез. Я слышал, что этот город очень хороший, Мин Казанны тарихи шәһәр буларак ишетеп беләм. исторический город. Кэшбэк очень востребован, и Казань вошла в топ-5 городов. Кэшбэк программасы бик кулай, аның буенча безгә туристлар күп килә. Бу юнәлештә Казан илдәге шәһәрләр арасында беренче бишлектә. Инде 30 июньгә кадәр кунакханәләрдәге бик күп урыннарга кэшбэк программасы буенча бронь салынган. Это хорошая возможность людям сэкономить и получить массу удовольствий. Ташлама белән сәяхәт итәргә теләүчеләр өчен тагын бер мөмкинлек чартер рейслары. Тур бәясенә юл хакы, яшәү һәм ашау да кергән. Моннан тыш кэшбэк кайтарыла. Узган җомгада беренче чартер рейсы белән башкалага Санкт-Петербургтан туристлар килде. Мондый очышлар Казан, Мәскәү арасында да бар. Приезжаем уже не первый раз. Здесь просто замечательно. Монда кунакчыл халык яши. Бу юлы дусларыбызны да алып килдек. Бүген Болгарга барга җыенабыз. Нам очень все нравится. Мөстәкыйль рәвештә сәяхәт итүчеләр дә бар. Әлеге пар Казанга Екатеринбургтан машина белән килгән. Хотим в Иннополис съездить обязательно. Значит, на этот Казан посмотреть ваш. Без кичә килдек кенә Иннополиска барасыбыз. Әкият Курчак театрын, Игенчеләр сараен карыйсыбыз килә. Биредә бик чиста, безгә бик ошый. Очень чистенько здесь, так Очень прям уютно. уютненько. Алда җәй айлары, димәк туристлар ташкыны тагын да артачак. Чулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.